Габдулла Токай, Тоган Тель, родной язык. И туган тел, и матур тел. Эткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Инәлек бу тел белән Әнкәм бишектә көйләгән. Уннары төнне төн буе әбекәм хикаят сөйлидер. И туган тел. Һәр вакытта ярдәмең берлән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел. Синдә булган. Иң элек ярлыкал дип туган туган үзем һәм әнкәй әткәнне хыдан. О, как хорош родной язык. Отца и матери язык. Я в мире множество вещей. Через тебя навек постиг. Сперва на этом языке. Качая зыбку, пела мать. А после бабушка. Меня старалась сказкой унять. Родной язык. Ты мне помог понять. И боль души. Когда в глазах темнеет. Меркнет ясный свет. Ты мне родной язык. Изречь молитву первую помог. Прости меня, отца и мать. Великодушен, будь мой Бог.